Selam, min Aline apa. Bu benim dostlarım. Selam, ben Seyde. Selam, ben Askar. Balalar, нәрсә siz монда күрәсез? Dondurma. Дөрес. Ә siz яратасызмы аны? Bik yaratam. Bik yaratam. Balalar, siz монда нинди төсләр күрәсез? Alsu. Kızıl. Тагын? Əfli süntüsü. Дөрес. Bu нинди төс? Зәңгәр. Һәм монда мин күрәм бик матур төс. Синең күлмәк кебек. Хәзер эскиз ясый башлыйбыз. Башта өстәл ясыйбыз. Бер сызык белән. Ярым түгәрәк ясыйбыз. Һәм тагын ярым түгәрәк ясыйбыз. Аска ике сызык. Һәм тагын бер тапкыр ярым түгәрәк ясыйбыз. Балалар, карыйбыз. Иң элек 3 зур түгәрәк ясыйбыз. 1 2 3 һәм берничә кечкенә түгәрәк ясыйбыз. 1 2 3 һәм тагын икенче урында 1 2 3 4 түгәрәк ясыйбыз. Әйдәгез, балалар, башлыйбыз. Ровно? Молодец, опять. Тросухи вот такая. Супер. Давай ручкой. Так, поехали. Выше стола рисуем дугу. Молодец. Больше. Все, молодец. Отлично. Смотри, у тебя все хорошо было? Ножку еще. İki sızık yasasın. 1 2 Zorluk yasağa gerek. Şu an. Nasıl? Al koyuyorsun. Askar, молодец. Әйдәгез, тундырма ясыйбыз. 1 2 һәм 3. Карышыкма. Кечкенә җиләк ясыйбыз. И менә монда тагын берничә. 3. Акварель белән тундырма ясыйбыз. Әйдәгез, балалар, тагын бер тапкыр карыйбыз. Нинди төсләр монда бар? Бу нинди? Alsu. Дөрес. Бу яшел һәм әфлисун төсе, име? Дөрес. Башта алсу төсне алабыз. Тундырманы буйбыз. Бу өлешен куйрак буйбыз. Һәм монсын әфлисун төсенә буйбыз. Ак төсне калдырабыз. Балалар, әйдәгез, башлыйбыз. Молодец. И кисточку споласкиваем. Обязательно надо белый участок оставить. Бик матур. Рахмет. Ничего страшного, мы так просто хоп и берем туда. Да, получается очень живописно, Оскар, ты молодец. Тагын красканы. Пыракма тагын ясайм да. Кызыл төс белән
җиләкләр ясыйбыз. Ваза уртасын яшел төскә буйбыз. Болай и болай. Зур кисточка белән зәңгәр төс алабыз. Өстәлне буйбыз. Koyurak boya. Әскәр, синең бик матур чыга. Вазаның аяк кырыйларын сары төс белән йөртәбез. Вазаның кырыйларын ак төс белән йөртәбез. Курыкма. Тагын ак красканы ал. Тагын ал. Хәзер помала белән буяу сиптерәбез. Сары төс аларга ярый. Алсу төс. Балалар, бик күп буя алмагыз. Сиптерәбез. Бик яхшы. Әйдә тагын зәңгәр төс алабыз. Менә безнең рәсемнәребез әзер. Сезгә ошадымы, балалар? Ошады. Ә сиңа, Оскар? Ошады.